Чыгарылышыбызны җырлы бүләк тапшыру белән алга таба дәвам итәбез һәм бүген студиябызга килгән котлау хатын ияләренә җиткерәбез. Хөрмәтле телерадио компания хезмәткәрләре, сезгә байлар сабасыннан Шиһабиевлар хат юлы дип башлана безнең бу котлау хаты. 27 ноябрь көнне безнең кызларыбыз Гөлназ Гарифуллина белән Гөлнара Шиһабиевларның туган көннәре, олы юбилейлары диелгән анда. Аларга 50 яшь. Шушы уңайдан без әти-әниләре, туганнары аларга котлау җибәрәбез. Бүген сезнең тормышыгызда иң истәлекле көн, туган көн, олы юбилей, җир йөзендәге иң изге теләкләр, йөрәктән чыккан саф хисләр белән сезне бәйрәмегез белән чын күңелдән тәбрик итәбез. Киләчәктә сезгә сәламәтлек, күңел тынычлыгы, яңадан-яңа куанычлар, мул тормыш, эшегездә зурдан-зур уңышлар, озын гомер телибез. Һәрбер көнегез яшәү яме, дөнья иминлеге һәм куанычлардан торсын. Сез тормышта үз урыныгызны тапкан олы йөрәкле кешеләр. Бәхет чишмәгез бер кайчан саекмасын. Гел шулай гадел, ярдәмчел кешеләргә кирәк булып, калган гомерегезне үткәрергә Аллаһ насыйп итсен. Әти-әниегезгә, туганнарга терәк булып гомер итегез. Без сезне бик яратабыз. 2 кызым, 1 улым бар. Сез йөрәк парәләрем. Әнием, әтием дип яратучы рухи дәваларым. Тормышның кадерен беләсез, икегез дә ягымлы. Алгы көннәрдә дә шулай матур яшәгез әле. Эшегездә яраталар, шатланам сезнең белән. Ходаима мең рәхмәтле, әйтәмен телем белән. Терәгем сез балаларым, сез бәгыр җимешләрем, кайгы шатлыкларны да бергә бүлүчеләрем. Бер үк сезгә хәсрәтләрне бирә күрмәсен Ходай. Бар балалар да сезнең кебек шәфкатьле булсын шулай. Дөнья ямен, тәмен белеп яшәгез, сөенеп шушы муллыкта. Якыннарыгыз бәхет китерсеннәр, һәр чак булсын саулыкта, байлыкта. Кызларым, юбилеегыз котлы булсын. Шулдыр бездән иң изге теләк. Бер-беребезне аңлап, санлап яшик, шулай диеп тибәдер йөрәк. Иң изге теләкләр белән әтиегез Раиф, әниегез Дания, энегез Рамил, киленебез Ландыш, оныкларыбыз Диләрә, Зәринә, Рафаэль диелгән иде котлау хатында. Хөрмәтле Гөлназ Гарифуллина һәм Гөлнара Шиһабиева, юбилейларыгыз белән сезне ихлас күңелдән тәбрик итәбез. Тормышларыгыз шиксез шатлыктан гына торсын, ә үзегез һәр вакыт сау-сәламәт булыгыз. Кадерле кешеләрегез янында бик тә кирәкле булып, кадер-хөрмәттә гомер итүләр насыйп булсын. Терәк булсыннар дип, телизге теләген. Әткәй-әнкәй сөеп биргән безгә, гомер дигән олы бүләген. Әткәй-әнкәй сөеп биргән безгә, гомер дигән олы бүләген. Бер карында яшәп кеше алып, якты дөньяларга туганбыз. Кайгы шатлыкларны уртак итәр, ике бертек газиз туган без. Бер карында яшәп кеше алып, якты дөньяларга туганбыз. Кайгы шатлыкларны уртак итәр, ике бертек газиз туган без. Кайгы шатлыкларны уртак итәр, ике бертек газиз туган без. Нурлар сибеп, син дә апам бергә көләсең. Йөрәк түремдәге серләремне тик син генә бары беләсең. Йөрәк түремдәге серләремне тик син генә бары беләсең. Бер карында яшәү кеше алып, якты дөньяларга туганбыз. Кайгы шатлыкларны уртак итәр, ике
бәхет шушы дөньяларда апа-сеңел булып яшәве. Ғәзизім деп сеңа қолымы сузам, қадірлім деп сеңді дәшәлі. Ғәзизім деп сеңа қолымы сузам, қадірлім деп сеңді дәшәлі. Бір қорында яшәп күші алып, яқты дүнияларға туғанбыз. Қайғы шатлықларны уртақ етер, ике бөртік ғазиз туған біз. Бір қорында яшәп күші алып, яқты дүнияларға туғанбыз. Қайғы шатлықларны уртақ етер, ике бөртік ғазиз туған біз. Қайғы шатлықларны уртақ етер, ике бөртік ғазиз туған біз. Ике бөртік ғазиз туған біз. Бір қорында яшәп күші алып, яқты дүнияларға туғанбыз. Қайғы шатлықларны уртақ етер, ике бөртік ғазиз туған біз. Нинди бәхет шушы дөньяларда апа-сеңел булып яшәве. Ғәзизім деп сеңа қолымы сузам, қадірлім деп сеңді дәшәлі. Ғәзизім деп сеңа қолымы сузам, қадірлім деп сеңді дәшәлі. Бір қорында яшәп күші алып, яқты дүнияларға туғанбыз. Қайғы шатлықларны уртақ етер, ике бөртік ғазиз туған біз. Бір қорында яшәп күші алып, яқты дүнияларға туғанбыз. Қайғы шатлықларны уртақ етер, ике бөртік ғазиз туған біз. Қайғы шатлықларны уртақ етер, ике бөртік ғазиз туған біз. Ике бөртік ғазиз туған біз. Hörmətli televizor qarawçılar, jırlı бүләк тапшыруы шуның белән ахырына якынлашты. Туган көн ияләрен бәйрәмнәре белән ихластан котлыйбыз һәм алга таба да матур яшәүләрен теләп калабыз. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, без сездән дә котлау хатларын көтеп калабыз. Языгыз, бәйрәмнәрне бергәләп үткәрик. Ә бүгенгә сезнең белән саубуллашабыз.